Мин халкымдың сәскә күңеленән бал кортындай ынйы йыямында йәнле ынйылардан хуш есле бер керәр коямын. Шугала мин беләм тел кадерен, бер телдән дә телем кәм түгел, көсле лә ул, бай да, ягымлы да, кәм күрер тик уны кәм күңел. Халкым теле миңә хаклык теле, унан башка минең илем юк. Илен һөймәс кенә телен һөймәс, иле юктың гына теле юк. Әсәм теле миңә сәсәм теле, унан башка минең халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандың, кеше булырга ла хакы юк. Башкорт теле көне менән